әйттек без. Bu burungi köy, bu köylер ритмнары буенча безне burungilikка алып китә торган, далаларга burungilikка алып китә торган бер köy, халык көе. Формасы буенча ничектер гитарага да охшап тора, таныштырып китегез уен коралы белән. Чынлап та әле безнең киң җәмәгатьчелеккә аз билгеле корал бу. Аның исеме танбур, төгәлрәк әйтсәк, Хөрәсән танбуры. Исеме бигрәк матур. Кайбер чакта әйтәләр, Хөрәсән җалкавы дип. Бу уен коралына ул мөнәсәбәт юк, әмма ләкин шунысы аңлап була. Хөрәсән сүзе татарга күптән билгеле һәм дә ул безнең ят чит төшенчә түгел. Танбур дигән корал бу турында мин борынгы әсәрләр укып, урта гасырларга караган һәм дә урта гасырның соңгы дәверенә караган язмалардан күреп таныштым, белдем, кызыксындым. Аның турында Габдрахим Утузимани да яза, Габделҗаббар Кандалы да яза. Һәм дә танбурда уйнаучы безнең ишан, суфи, күренекле шәхес Җафар Ишан әс-Сафари уйнаган дип, аның турында инде Шиһабуддин Марҗани яза. Дин эшлеклеләре дә уйнаган әлеге уен коралында. Бу дин эшлекләре дөрес, моннан тыш алар барысы да суфи булган. Менә Җафар Ишан ул күренекле суфи булган. Ул укыган Бухарада, Кабулда һәм дә андагы күренекле суфи, әйтик, менә Хабибулла Ишанның мөриде булып йөргән. Һәм дә ул шундый тирән белем алгач, аңарга инде монда кайтып шушы юнәлешне ул дәвам иткән. Шиһабуддин Марҗани язуынча, Җафар Ишан танбурда бик оста уйнаган. Аның мөридләре дә уен коралларында уйнаганнар. Ул Накшбандия брадарлыгы менә шул юнәлештә эш иткән. Кайбер кеше әйтә, ул Накшбандия алар хафиф зикр әйткәннәр ди. Әмма ләкин без күрәбез, алар музыка коралларында да уйнаганнар. Ул зикр әйтү дигән сүз түгел, алар уйнаганнар. Шул ук безнең бәйт мөнәҗәтләр көйләрен. Менә бу әлеге танбур әйме ничектер кулга да җиңел кебек әйме? Ятып тора сезнең кулыгызга. Мөгаен үзегез ясагансыздыр. Һичшиксез шулай. Мин дә менә танбурны ясаганда миңа ниндидер бер көчләр булышты ахырысы. Мин кызыксынып, танбур төрләре күп, кызыксына башлагач, шунысы ачыкланды. Танбур төрләре Багдад танбуры бар, ул башка төрле. Хөрәсән танбурын башкача төрки танбур диләр. Демәк, ул үзбәк, уйгур танбурларына якын. Шул мәгълүматларга таянып, мин танбур ясадым, һәм дә ни гаҗәп, бүтән бәйт мөнәҗәт көйләре искиткеч табигый яңгырый бу коралда. Һәм дә ул менә нигез булды. Бу бердән бу уен коралын тергезеп яңадан ясарга. Икенчедән аның репертуарында барларга мөмкинлекләр булды. Репертуардан димәк, репертуар, әлбәттә, репертуардан мин хәзер алайса берничә шул бәйт мөнәҗәт көйләрен уйныйм, һәм дә менә аны инде аңлап була алар табигый яңгырашта булуларын.
Төзелеше белән дә таныштырып китсәгез иде. Ничә кыл монда? Менә Танбурда 3 кыл, ул 4 кылда булырга мөмкин. Менә уен кылы берәү, калганнар яңгырап тора. Яңгырап тора, шуңа күрә аның ул шундый тирән, тавышлы бер уен коралы булып кабул ителә, һәм дә бер үзенә күрә бер философик әйтик, мәгънәгә ия, бер шундый хисләргә ия. Әлбәттә, бу уен коралы уйнаганда менә мин Кыйса Юсуф көйләрен искә төшерәм, һәм менә чынлап та Кыйса Юсуфның көе менә шулай ук Танбурда бик ятышлы яңгырый, менә шунда уйнап карыйм хәзер. Subhanallah, бик матур. Төзелешен сөйләшеп бетерик. Менә нишләптер ул бик озын кебек. Менә аның хикмәте нәрсәдә? Аның хикмәте шул, озын булгач, кылларда обертоннар күп. Һәм дә ул обертоннар яңгырый, тулы була. Ул аның мәгънәсе күпкә киңәя, кеше тыңлаганда үзенә күрә хәзерге термин белән әйтсәң, үзенә бер релаксация дип әйтеп була. Тыңлаган кешене дә, уйнаган кешене дә. Бүгенге көндә Танбур әлбәттә яңадан тергезелергә тиешлек уен коралы. Бүгенге көндә хәзер безнең яшьләребез дә, олыларыбыз да безнең инде кадим заманда булган мәдәни сәнгать ядкәрләребезне кайтаруга омтылыш сизелә, бар. Бу бит кадим заман уен коралы. Җәдид заман килгәч, без инде мандолина, скрипкалар уйный башладык. Менә бу танбурлар, башка менә урта гасыр классик уен коралларыбыз бер төрле юкка чыкты, югалды дип әйтер идек, әмма булган әйбер югалмый, аларны әкрен генә, ипләп кенә яңадан тергезеп була. Сезнең кебек галимнәр булганда барысын да булдырырга мөмкин, әйме? Мин уйлыйм, галимнәр генә түгел, әгәр дә безнең җәмәгатьчелегебез һәм дә җитәкчелегебезнең әйтик өлгергәнлеге булса, ул әлбәттә мөмкин. Инде әгәр дә ул орлыкларны без асфальтка сепсәк, ул тишелеп тә чыкмый, шул килеш әрәм була. Менә мин инде 40 елдан артык Танбур, анда думбра, гөслә турында тикшеренүләр алып барам. Ниһаять менә әле генә безнең җәмгыятебез бераз уяна башлады. Һәм дә өмет чаткылары барлыкка килде. Бу хезмәтләр, бу кыйммәтлекләр яңадан халыкка кайтарылыр дип. Әйтегез, тагы бер көй белән тамамлап. Әйтегез.